Мен Гаяза Фәния Камил кызы, күргәнсездер инде әйме. Казан шәһәренең Рус мәктәбендә белем бирүче һәм рус балаларына инде менә 20 елга якын белем бирүче югары категория татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Бүгенге чыгышымның темасы рус телле аудитория татар телен укытуда коммуникатив технологияларны куллану. Сез инде беләсез, без инде бик күп еллардан бирле, 3 еллардан бирле рус балаларына татар телендә белем бирәбез, аларны сөйләшергә, аларны аралашырга, язарга өйрәтергә тырышабыз, бит инде шулай бит тырыштык инде, ләкин ничек кенә тырышсак та, әлеге көнгә кадәр рус телле балаларның татар теленә карата кызыксыну, уяту безнең шиклерәк булды, шулай бит. Менә соңгы 3 елда билгеле әзрәк менә шу яңа методикалар чыгу, сәлам. Һәм инде менә мин бүген сезгә коммуникатив технология, тулысынча коммуникатив технологияга нигезләнгән, ишеткәнегез бардыр инде, Валерия Николаевна Мещерякова системасы буенча системасының кайбер үзенчәлекләренә бүген тукталып китәсем килә. 2016 елда министерство тарафыннан 100 укытучыны җыеп алып, безгә курслар оештырдылар. Валерия Николаевна Мещерякова үзе безгә курслар оештырды. Курслар лекция тыңлаудан гына түгел, без һәр атнаның бер көнендә килеп, үзебезнең дәресләребезне төшереп алып килеп, бүтенебез һәр дәреснең һәрбер элементын бергәләп карап, анализлап, бүтән булган плюсты, ягъни кимчелекле якларын, бүтән яхшы якларын күреп, ел буе дәвамында эшләп, сертификат алдык. Һәм инде бу әлеге көндә без әлеге система буенча тьюторлар булып республика буенча мастер-класслар күрсәтеп, дәресләр күрсәтеп, төрле теләге булган укытучыларга ярдәм итеп йөрибез. Шулай ук үзебез шушы методиканы кулланып укытабыз. Әлеге методиканың хәзер кайбер үзгәчләренә туктанып китәм. Бүген мин бик артык күп теге сайтларга кирип тормыйм инде, сайтларга кирип, чөнки вакыт чикле булганлыктан мин сезгә күбрәк бүген практика бирәчәкмен. Чөнки сез инде ишеткәнегез бардыр, әйтегез әле, кемнәр әле бу система буенча ишеткәннәре бар яки эшлиләр бу система белән? Бармы? Сез инде беләсез, Валерия Николаевна Мещерякова системасы ул тулысынча инглиз теленә нигезләнгән. Сез инде шулай ук ишеткәнегез бардыр, аның бит инде әнисе татар булганлыктан, ул инде безнең бу проблеманы күреп, һәм инде үзенең шушы инглиз телендә буенча булган материалны татар теленә тәрҗемә итеп, безгә бик зур дип әйтик инде без база бирде. Ничек итеп рус теле баласына, менә әле мәктәпкә килгән рус теле баласына ничек итеп татар телен өйрәтә башларга, ничек итеп аңа сүзләрне үзләштерергә һәм инде шул ук вакытта телгә карата кызыксындыру уятырга. Дәресләргә килгәндә безнең шулай ук безнең китабыбыз, дәреслек бездә юк, ләкин Валерия Николаевна Мещерякова аның өстендә эшли, әлеге көндә алар чыгарылмаган. Безнең бар уку әсбаблары, шулай ук булар инде бара безнең эш дәфтәрләре булып. Бар безнең шулай укытучы өчен кулланма. Бу кулланмада дәресләрдә укытучы нәрсә таләп, укытучының сүзләре, балалардан нинди җавап көтелә, уеннар тулысынча аңлатылган. Менә әгәр дә уенны уйнатасыз килә икән, монда уен тулысынча аңлатылган. Ягъни мәсәлән язылып куелмаган, әверлеш уены дип, ягъни анда репортер уены дип кенә шулай бит. Ягъни шундый укытучы кулланмасы бар, һәм инде 2 диск бар. Анда шулай ук дискта безнең диск белән бу китап бергә бара. Ягъни дискны куябыз. Укучы, мен хәзер без аны бүген белән карап китәрбез. Дискта буенча китап буенча укучы тыңлый, эшли. Соңыннан ел ахырында бу китаптан ата-аналар белән берлектә проект эшләнелә, ягъни балалар үзләре китап төзиләр. Ягъни без аның битләрен матур итеп кисеп, үзләре ничек телиләр, шулай ук ул проект эше булган китапларны мин сезгә курс карар өчен тәкъдим иттем. Карап чыгарсыз, менә анда мөмкин карап чыгарга. Хәзер нәрсәләргә тукталып китәсе килә. Сез инде беләсез, әлеге система нигезендә дәрестә татарча гына сөйләшү
Каралган. Беренче ширектә билгеле, бала әле мәктәпкә беренче тапкыр килгән, ул татарча гына сөйләшә, аралаша алмый. Ул инде билгеле безне анда карала, балага русча аңлату, русча нәрсәдә булса әйтү аңлатыла. Ләкин инде тора бара икенче ширектән бала үзе бу мөхиткә шума, бездә бит инде языковое погружение в языковую среду дип атала, шулай бит бала мөхиткә шума һәм ул аңлый. Татар телләрен ябып, ачкычны тыгып куябыз. Без кесәгә шулай бит, димәк, инглиз телләрен ябабыз, татар телен гафу итегез, рус телләрен ябабыз, француз телләрен ябабыз, инглиз телен ябабыз, татар телен ачабыз дибез дә. Димәк, бала татар телен ачканнан соң инде ул бер авызда русча сүз әйтми. Шунысын тагын нәрсә, сез инде хакырк әйтәсездер, ничек инде рус баласы гел татарча гына сөйләшә ала дәрестә, шулай бит. Шуңа күрә укытучыдан нәрсә сорала, менә шушы, ни өчен әйтәм методичка. Менә монда әгәр дә бирелмәгән икән, укытучы артык сүз сөйләми. Дәрестә нинди лексик материал бирелергә тиеш һәм грамматик материал. Бар тик шул лексик грамматик материал буенча гына аралашу каралган. Артык кирәкмәгән сүзләр кертелмәгән. Хәзер икенчесе алып баручының, ягъни укытучының уен белән җитәкчелек итүе. Мәсәлән, мин хәзер инде укытучы бит инде, хәзер уйнатам, менә без бүген сезне уйнап карарбыз. Хәзер мин әйтәм, хәзер балалар мин укытучы түгел. Мин хәзер укучы. Дим дә, укучы урынына барып утырам. Ә менә хәзер син укытучы дим дә, аны монда чыгарып бастырам. Һәм инде хәзер мин укытучы буларак, ул укучының уенына кысылып утырмыйм, өйрәтеп утырмыйм. Мин укучы булып калам. Һәм ул үзе билгеле инде бу беренче дәрестән түгел, ул менә шу уеннарны уйный, укучы бит инде менә Хәмзия Хәмиловна әйтеп киткән иде, шулай бит, бер теге Ләйсән дигән укучы бар дибеме? Менә шундый Ләйсәннән башлыйбыз. Башта Ләйсән укучы була һәм башкасы. Нурус мәктәпләрендә безнең Ләйсәннәр бик юк индалар, сез беләсез име? Ул Ләйсәннәрдә Ләйсән дигән кызларыбыз да безнең инде өйләрендә алар русча сөйләшәләр. Шуңа күрә менә шулай итеп яхшы белгән баладан башлап тора бара, инде үзен башта куркып утырган бала да шул баладан карап аңга аның да чыгасы килә, аның да укытучы буласы килә, шулай бит, һәм шулай итеп уенга кирип китә. Хәзер инде дәрестә озын паузалар ясамау. Безнең бит инде дәрестә каралган уен. Бер дәрестә 10, 11, 12, 14 дә хәтта уен булырга мөмкин. Шуңа күрә бер уен икенчесе белән бик җайлыгына үрелеп барырга тиеш. Һәм әгәр дә уен белән уен арасында укытучы зур пауза ясый икән, балалар инде билгеле тавышлана башлыйлар. Шуңа күрә тиз генә бер уен икенчесе белән тиз генә аралашып китә. Без моны барысын да сезнең белән уен рәвешендә бүген практикта карап китәбез практикада. Ягъни укучыда уенда катнашу өчен ихтыяр булдыру, шулай бит. Әгәр дә укучы теләми икән, уйнарга билгеле инде укучыны мәҗбүр итеп булмый. Көтәргә кирәк. Күпмедер вакыт, аннан соң ул тора бара, әйтмим, мин менә әле андый безнең практикада андый хәл юк, бөтенләй уйнамаган бала беренче дәрестә уйнамый, икенче дәрестә уйнамый, ләкин ул күрә, артта уйнамыйча гына утырып булмый икән, кызык түгел, һәм инде ул үзеннән үзе уенга омтыла. Чөнки аннан килеп шул икенче укучы нәрсәдер сорый. Шулай бит, яки аның да үзен үзе күрсәтәсе килә. Хәзер инде тиз генә әйтеп китәм. Безнең инде хәзер тәрҗемә юк бездә. Тәрҗемә итү гомумән катгый тыела. Без әйтәсе килгән сүзне, ягъни бирәсе килгән лексиканы ничек бирәбез? Иң беренчесе күрсәтмәлек белән бирәбез. Шулай бит, мәсәлән, әгәр дә балага беренче тапкыр бирәбез икән без, мәсәлән, шул ук әйтик, абый сүзен, без аны күрсәтеп бирәбез, шулай бит. Инде мәсәлән, фигыльләргә килгәндә без аны күрсәтә алмыйбыз. Без аны ничек бирәбез? Без аны бирәбез хәрәкәтләр белән. Менә мин хәзер нишлим? Сикерәм. Мин хәзер нишлим? Укыйм. Нишлим? Язам. Мин хәзер нишлим? Ишетәм, тыңлыйм. Шулай мин хәзер нишлим? Барам. Ягъни бөтен кирәкле булган күрсәтә алганны без бирәбез хәрәкәтләр белән һәм пиктограммалар белән. Менә монда мин сезгә күрсәтеп киттем. Пиктограммалар бу әле монда урын җитмәгәнлектән мин сезгә аның һәрберсен бер шәр генә куйдым. Ягъни кирәкле булган, менә үтеләсе булган барлык фигыльләр шушы пиктограммалар белән бирелгән. Баланы күз каршына куясың, ягъни тактага, ул аны күрә. Ул аны әйтә, күрсәтә, шулай бит, шулай итеп үзеннән үзе ул аны истә калдыра. Чөнки ул аңа нәрсә өчен кирәк? Ул аңа уен өчен кирәк.
Менә ул хәзер генерал солдат уенын уйнаганда, аның бик каты солдат да буласы килә, генерал да буласы килә. Ләкин аңа ул сүзләрне белергә кирәк. Шуның өчен ул аны истә калдыра. Хәзер пиктограммаларга килгәндә шулай бик күп пиктограммалар бирелә сыйфат буенча. Ягъни барысы да алар күрсәтелгән, менә карагыз. Усал, мәрхәмәтле. Ягъни анда мәсәлән тиз генә авыр, җиңел, озын, кыска чагыштыру рәвешендә шулай бит. Менә мәсәлән яхшы, начар, иске. Ягъни менә шушы пиктограммалар рәвешендә алар бик күп. Ягъни менә бүгенге дәрестә мәсәлән бу пиктограмманы үтәбез, мәсәлән шушы без үтәбез сыйфат буенча, мәсәлән шушы сүзләр икән, тора бара без аны арттырып барабыз. Һәм инде шулай итеп пиктограммалар рәвешендә без шулай итеп сыйфатларны үзләштерәбез. Билгеле пиктограмма рәвешендә түгел, без аның буенча аннан соң аны уен рәвеш уйнаганда гел кабатлап искәртеп торабыз. Тагын нәрсә әйтәсе килә, пиктограммалардан тыш хәзер гәүдә хәрәкәтләре дә һәм билем баскычы. Сез инде беләсез, билем баскычы бар бездә. Менә мин сезгә монда аны күрсәтеп киттем. Ике төрле баскычлар бит. Без баскычтан менәбез. Татар балаларына билем бирүчеләр өчен дә бу бик уен, бик отышлы дип әйтәм. Без аны сез белән хәзер уйнап китәчәкбез. Карап утырыгыз. Зинһар өчен һәм инде монда күрсәткән бик күп уеннар шулай ук рус балалары өчен генә түгел, татар балалары белән дә уйнатырга мөмкин бу уеннарны. Хәзер әйтегез, турыдан-туры уеннарга, хәзер балаларны гына күрсәтәм дә турыдан-туры уеннарга күчәбез. Бу баскыч. Бер яклы баскыч. Шулай бит, безгә 1 минут эчендә, менә бу сәгать 1 минутта безгә баскычтан менәргә кирәк. 5 баскыч менәбез, 5ле, 4 баскыч менәбез, 4ле. Аңлашылдымы? Минем итәгем матур, ә синең чалбарың ямьсез. Минем киемем чиста, ә синең киемең пычрак. Аңлашылдымы? Хәзер сез кузна кил монда. Минем туфлием чиста, а синең туфлиең ямьсез. Ямьсез, чиста, ямьсез, яхшы. Минем кофтам Никита, сөйләшмә. Кофтем пычрак. Матур, аныкы Ямьсез. ямьсез. Ике баскыч. Минем шалбарым матур, а синең шалбарың ямьсез. Яхшы. Минем кофтам жылы, а синең кофтаң салкын. Дөрес, бик яхшы. Минем сарафаным матур, а синең кофтаң матур түгел. Яхшы булды. Ягъни менә шундый тәртиптә игътибар иткәнсездер инде, әйме? Тартым кушымчалары, минем кофтам, минем сарафаным. Игътибар итегез, аннан соң сыйфатлар. Укучының билем баскычын тикшерәбез. Ягъни шушы баскычтан менәр өчен укучы үзенә кирәкле булган лексиканы тыңлап утыра, билгеле, һәм инде шушы яхшы билгене алыр өчен менә шулай итеп билем баскычыннан менеп без баланы билем дәрәҗәсен ул үзе бәяли. Димәк, 5 баскычны менеп җитте икән, 5-тене ала да утыра. 4 баскычны менеп җитте икән, 4-тене ала да утыра. Беренче сыйныфлар өчен сүз бара. Шулай бит монда беренче сыйныфлар, анда билгене журналга билге куелмый. Хәзер инде бу бер яклы баскыч булды. Бер яклы баскычны ничек итеп кулланып була, мәсәлән, шул ук вакыт темасын алдык инде әлеге дә баягы шулай, мәсәлән, җәй турында сөйләргә кирәк ди. Мәсәлән, җәй җитте. Әйдәгез дәвам итегез. Әйдәгез берәрегез кайсыгыз, мәсәлән, шу 5 яклы җәй турында хикәя сөйләгез әле миңа. 5 яклы баскычны менегез әле. Сез балалар хәзер. Әйдәгез, әйдән яхшы чыгасызмы? Тиз-тиз әйдәгез. Менә 5 яклы баскыч. Менә сез хәзер куркып утырасыз. Рус телле балалар курыкмыйлар. Алар чыгалар.
Yok, 5 alası түгел. Bizde gumumen balandan anda tege balanın gaybin tabu eğer de ol dürüst etmediyken utur sen dürüst etmedin diyen нәрсе metodikada qaralmagan. Ягъни eğer de bala yolgış aytayken укытучы яки үзе дөрес җавапны бирә, яки инде иптәшеннән ул җавапны бирдерә. Бала bir кайчанда үзен мин моны белмәдем дип авызын теге борчылып барып утырмый. Без аны уен формасына алып, син бүген белмәдең, яхшы, икенче дәрескә менәрсен тагын дип матур гына әйтеп без аны узатабыз. Чөнки безгә бит кызыксыну уятырга кирәк, кызыксыну бетерергә ярамый. Менә зинһар өчен. Кояш жылыта. Так, җәй җитте. Җәй җитте. Әйе. Кояш жылыта. Әйе, җөмләләр. Чәчәкләр хушый тарата. Кошлар сайрый. Җиләкләр кызара. Молодец, әфәрин. Нишәле билге аласың? 5ле. Ал, утыр. Ал, яхшы. Алыгыз, булды. Алып китегез, кирәк булса. Яхшы. Димәк, шушылай итеп һәрбер тема буенча баскычтан менеп була. Мәсәлән, бала бу инде беләсез, теге теманы узып бетергәннән соң бер инде теге монолог сөйләм телен үстерү буларак, хикәя буларак кертеп җибәрә аласыз. Хәзер 2 яклы баскычны инде үзегез үк әйтә аласыздыр. Сыйныфны 2 командага бүләбез. Мәсәлән, сез бүген безнең Кояшлар командасы, сез Кояш, сез бүген безнең Йолдыз командасы, сез Йолдызлар. Һәм һәр баладан сорап чыгабыз. Син кем? Мин Гөлназ, мин кыз. Син Кояш. Син кем? Мин Кояш, мин Кояш. Син кем? Йолдыз. Ягъни менә бу Кояш, Йолдыз дигәндә без дәрестә кирәкле лексиканы алабыз. Аңладыгыз, әйме? Бала исендә калдыра Кояшның нәрсә икәнен, ай манда, Йолдыз һәм башкалар. Моның урынына икенче юлы без алабыз анда, мәсәлән, кием дә булырга мөмкин, анда икенче нәрсә һәм башкалар. Мәсәлән, туп командасы булырга мөмкин, курчак командасы булырга мөмкин, һәм башкалар. Һәм инде монысы мавыктыргыч, шулай бит, мәсәлән, чагыштырабыз хәзер. Яхшы әйдәгез, мәсәлән, алабыз 2 хайван, тиз генә, яме, хайванны булай гына килде. Мәсәлән, сез, димәк, аю турында сөйлисез, сез маймыл турында сөйлисез җөмләләр белән. Башладык. Так, туктагыз. Аю зур матур ул бер җөмлә. Димәк, аю зур матур булды сездән. Маймыл җитез бер җөмлә булды, яхшы. Аю көрән дисез, әйме? Яхшы, но без монда беләсезме? Беренче җөмләне сыйфатларын алдык икән, икенчесендә әйдәгез фигыльләр, өченчесендә әйдәгез кайда яши һәм башкалар. Аю кышын йоклый, кабул ителә. Сикерә, яхшы. Инде акыллы балалар. Маймыл түгел, сез аю бал ярата, бик яхшы. Маймыл банан ярата, булды. Ай урманда яши, бик дөрес. Менә битерсен. Бездә джунгли түл, ерак җирдә, җылы җирдә дибез, ерак җирдә яши, әйе, Африкада. Аю яткыч җанвар дип әйтәсез, яхшы, сез инде монда бик каты. Яхшы белүче балалар, әйе. Маймыл уйнарга ярата, бик дөрес. Шулай итеп, мәсәлән, 2 хайванны чагыштырып менеп җитәбез. Шулай мөмкин бирер, мәсәлән, гаилә темасын алдым мин монда сезгә, әйме, гаилә темасы буенча бала чыга. Шулай ук сөйли баскычтан менә, мәсәлән, бер яклы баскычтан бу минем әнием. Мәсәлән, аңга 30 яшь. Ул бик мәрхәмәтле. Өченче җөмлә, мәсәлән, ул мәсәлән, бәлеш пешерергә ярата. Ягъни мин әниемне яратам һәм башкалар. Бала шулай итеп баскычтан менә. Билгеле, балалар 1нче сыйныфта 5 баскычтан менә, үсә баскычны арттырып барабыз. Ягъни шулай итеп бала үзе турында сөйли. Мәсәлән, хәзер әлеге дә баягы без бит инде безнең авыр бит инде тартым кушымчаларын бирү, шулай бит инде. Балага бик авыр ул, мәсәлән, рус баласына анда күлмәге, аның теге минем күлмәгем, синең күлмәгең, без аны гел каплап торабыз инде. Мәсәлән, шундый бер уен сезгә. Мәсәлән, балалар, бу нәрсә? Бу гаилә зурмы, кичкенәме? Зур. Да, гаиләдә ничә кеше әйдәгез саныйбыз? 1, 4 санагыз инде.
8 bu bik zor gaile. Balalar, kimnin kulmagi sarı, şeşi kıska, uzi zor, burunu uzun. Ol kim? Ol eti bik dürüst. Mana hazır indi siz çıgasız da siz aydagiz tez-tezgina iqtibar etingiz. Kimning şulay bit tartım qo'shin. Yeşil, şeşi uzun, burnu kısa. O kim? Ol ani deb javob qabul etilmay. Ol Benim annem. ol ani, ol menim aniyim. Ya'ni ol ani ulandan isi tugul, ol ani. Shunday tartibda, ya'ni biz tartım qo'shimchalarini beramiz. Bolalarga bek qiziqli, shulay bit. Bu masalan bek joylig'ina, bek qiziqqina bu oila, lekin buni bilasizmi? Mana bo'yicha eng birinchi tuslar bilan o'ynaymiz. Esga tushi. Ikkinchi a'zolar, tan a'zolari. Burunda kirgan, munda shesh, boshda kirgan, munda qo'llar, iqtibor etingiz olib qolgansizdir. Demak, kimdir qo'li kichkina, kimdir qo'li uzun. U shuning uchun qaralgan, kimning qo'li uzun, kimning qo'li qisqa. Ham endi kimdadir ko'lmak, kimdadir anda futbolga sarafan, ham endi mana shular aytib bik ko'p leksikani shushining bilan masalan olib berib bo'la. Bizning darsda mana qaralmagan, bugun biz masalan vaqt temasini oldik, shuning bo'yicha o'tamiz. Bugun bizda masalan hayvonlar shug'una tugul. Oldagi darsda bo'lgan borliq so'z bu darsda qobatlanib boragil, qobatlanur ravishida borganga ko'ra ul bolada endi esda qola. Ham endi ul endi aybirni ko'rishga tarjima etib o'tirmaymiz, tezgina aytib bera. Yaxshi, hozir endi aydagiz tezgina qo'noq. Bizda bitinde har darsga qo'noq kelar, shulay bit siz bilasiz. Ul qo'noq keladi, tekkina o'tirib turmay, ul bizning bilan o'ynay. Ya'ni ul siylasha, o'ynay, bizning bilan dars bo'yicha bizning bilan bora. Bolalar, kim ekan bizga kimdir keldi? So'rag'iz, aydagiz so'raymiz. Sen. Kim? Sen kim? Aytmang bil. Sen qo'yanmi? Yo'q, men qo'yam tugul. Sen tulkimi? Yo'q, men tulki tugul. Ayumi? Sen. Yo'q, men ayu tugul. Yo'q, men kirpa tugul. Sen tiyenmi? Yo'q, men tiyin tugul. Mana bizning bu vaqtda hozir bolalar begrek aqlli endi, lekin mening sinfim hali bek uzoq etib endi kim ekanini bilirga tilaylar. Hozirgi bu yilgi 1-sinf aytmang bil deb qishqiralar. Aytmang bil deb aytmang deyim. Bilmim ayt yolg'ish. Bilmim ayt deylar. Shundan so'ng endi aytmay bo'lmay. Men malay. Isamiz suqshilar. Hallaringiz neshik? Haydagiz, Maratdan da so'raymiz, ona hallari neshik? Sening hallar so'raymiz birgalab. Sening hallaring neshik? Mening hallarim bek yaxshi. Bolalar, sizni so'rag'iz, Marat narsa yarata? Sen narsa yaratasan? Aytmang bil. Sen olma yaratasыңmы? Әйе, мен olma yaratam. So'rag'iz. Sen kishir yaratasanmi? Yo'q, men kishir yaratmayman. Tez bo'lsin uchun. Yo'q, men baliq yaratmayman. Iqtibor bilan tinglab o'tirig'iz. Iqtibor bilan tinglag'iz. Marat narsa yaratan, narsa yaratmay, iqtibor bilan tinglab o'tirig'iz. Sen yumurta yaratasanmi? Әйе, men yumurta yaratam. Sen butqa yaratasanmi? Yo'q, men butqa yaratmayman. Әйе, men konfet yaratam. Sen shay yaratasanmi? Shay. Yo'q, men shay yaratmayman. Sen tundurma yaratasanmi? Әйе, men tundurma yaratam. Sen baranga yaratasanmi? Әйе, men baranga yaratam. Sen osh yaratasanmi? Әйе, men osh yaratam. Demak, shunday tartibda kerakli bo'lgan butun leksikani so'rab chiqqandan so'ng, hozir bolalar Marat narsa yarata. Mana bu korobkaga solasiz. Demak, Marat narsa yaratmay, mana bu korobkaga solasiz deb bolalar shig'ib, bolalar narsa yarata, narsa yaratmay shig'ib korobkaga solar. Masalan, Marat osh yarata. Demak, Marat berengi yarata. Marat
Марат. Şey yaratmый. İxtibarlılıq mında həm şulayıq cümlələr. Нәрсә yarata, нәрсә yaratmый. Marat. Həm indi ol Marat, ol нәрсә yaratda. İndi soňundan balalar bilan uny başlayır. Sen нәрсә yaratasın. Min məsələn tundurma yaratam dikimdir anda min Coca-Cola yaratam dişət Coca-Cola var ol bizdə şulay yox. Yarata indalar. Həm indi ixtibar etigiz bizdə hər vaqtda da məsələn şağıştırığa birilə iki rəsm. Bu нәрсә? Bu kənfit, bu нәрсә? Bu da kənfit, ayırma var mı? Bu kənfit nindi? Zor, bu kənfit nindi? Kişkinə. Mənə şulay edib hər vaqt iki birini şağıştırу bara. Həm indi biznin tağın bir qızıqlı нәрсә, biznin tılsımlı tortma var. Bağlar qarağız əli. Bu tılsımlı tortma. Sizin biləsiniz kelime tortmada нәрсә var? Surağız. Bu tortmada нәрсә var? Ol kitap. Sırağız. Andi sıra vermiyorlar. Yok, ol karandaş tugel. Ol belekey. Ol ağaç tugel. Ol oyunşıq, ol maşina, yaxşı. Tağın sırağız. Bula, ol alma. Ol alma. Bağlar bu alma nindi? Kızıl. Tağın nindi? Zor. Tağın nindi? Təmli. Hem tağın ballı. Onun müşəcir var bizden neyme? Alma nindi? Ol ballı. Tağın nindi? Ol anda big zor tağın nindi? Ol kızıl deyip yağını kerekli olan lepsikini jır bilen jırlayız. Bağlar bizim tağın bir alma var. Bu alma nindi? Edeki şağıştırabız. Bu alma yeşil, bu alma kızıl. Bu alma kiçkine, bu alma zor. Bu alma ballı, bu alma eşi sözün bilmeyler, ballı tugel deyirlər birinci sınıfta. Şulay itip şağıştırу rəvişində, şulay kitapda birəvginə tugel ikini alabız. Ne işin ikəni eytigiz əli? Bu kitap kiçkine, iski, pışraq. Bu kitap yonğa, matur, zor. Şağıştırmaşa. Hem indi mənə şulay itip devam etəm. Marat, bu senin sumkan mı? Bu benim sumkamdı. Sumkada нәрсә var? Нәрсә дип әйтә инде? Әйтмим, bildi. Балалар әйтәгез сорагыз. Сумкада нәрсә бар? Ул кәнфит. Ул бик тәмле кәнфит. Ул сезгә күчтәнеш. Бар. Тартмага нәрсә саласың? Бик яхшы сорау. Тартмага нәрсә саласың? Мәсәлән, без үтәбез сезнең белән. Мәсәлән, иң беренче дәрес, кириш дәрес шулай бит. Дискны җибәрәбез. Менә монда тартма. Ягъни бала тыңлый. Моның буенча без бит инде әзмә күпмә эш эшлибез. Сез уйлыйсыз, без мин әле сезгә тегеп ничек дип иң беренче бала гомә нәрсә икәнен белми. Бу Төртле предметлар чыга. Мин бит әйтәм, алдагы дәрестәге предметлар да була. Һәм әлеге лексикада кабатланып бара бездә. Балалар бик яхшы беләләр. Чөнки алар инде теге дәрестә бу тартмадан нәрсә чыкты. Алар беләләр, китап чыкты, анда сыер чыкты, анда чыкты сарык. Бу дәрестә анда кирип утырды безнең өстәл, сәгать, урындык һәм башкалар. Ягъни лексика бирелә. Китаплар, алар эш дәфтәре уның буенча тыңлыйлар. Менә хәзер мин сезгә җибәреп күрсәтәм һәм беләсезме, таратам, үзегез дә карап утырырсыз, әйме? Һәм инде шуңа күрә тартмада алар нәрсә буласын үзләре шамалыйлар. Яңа сүз күбрәк һәм берничә сүз иске лексика кирип бара. Гел кабатланып бара, шулай бит. Һәм инде шулай дәвештә эш барыла. Тагын нәрсә әйтәсе килә? Безнең бит инде каралган язу юк диләр бездә. Язу юк. Дөрестән дә беренче сыйныфта язу бар, ләкин ул бик артык язуга игътибар бирелми бездә. Күбрәк лексиканы бит инде истә калдыру. Һәм инде бездә ничек итеп без мәсәлән язу буенча да эш бара безнең.
Мәсәлән, һәрбер лексик булган, кирәкле булган материал менә безнең мондый тәртиптә бирелгән. Балалар сүзләрне җыялар. Ягъни проект эше эшлиләр, менә шушылай итеп проект эше эшлиләр. Мин аларга аны чыгартып бирәбез, димәк, алар аны аларның һәр вакыт сумкаларында проект эше алдында мин әйтеп куям инде, алып келегез клей һәм кайчы. Алар менә парга улап утырып бергәләп, менә шулай итеп проект эше эшлиләр. Шуның буенча билге куябыз, игътибар итегез. Шул кадәр җайлы, менә карап чыгыгыз әле. Монда ларлар кушымчалары, менә кирәкле булган бөтен лексика, ягъни менә шушылай итеп алар сүзләрне җыялар. Шулай бит, язып утырга караганда кызыклырак дип уйлыйм мин аны. Әйе, мәсәлән, карый аласыз, мәсәлән, мин сезгә җибәрәм, кире җибәрерсез. Шулай итеп бездә бар, мәсәлән, лото, домино, парочка уеннары, шулай бит. Кирәкле лексиканы ничек итеп без әле тагын искә төшерәбез. Менә карап китегез, әйме? Өстәлдә бергәләп уйнасак та була, шулай бит. Мәсәлән, әйтик, яшелчәләр темасы, шулай бит. Монда өстәлгә якын килеп утырсагыз, әйбәтрәк булыр иде. Утырыгыз әле өстәл янына. Менә яшелчәләр темасы, әйме? Һәм яшелчәләр темасы буенча, мәсәлән, бирелгән сүзләр, шулай бит. Балалар утыралар, һәм инде сүзләрне табалар. Мәсәлән, табасыз да әйтәсез. Әйдәгез, мәсәлән, мәгъ сүзләр сезгә. Төрле темаларга. Бу бәрәңге, бу да бәрәңге, әйе. Bu kişi mi bu da? Әйе. Bu da karpuz. Әйе. Bu şana, bu da şana. Әйе, шулай итеп сүзләр җыю барыла. Һәм инде менә монда булай, сезгә дә шул ук икенче төрле уен. Монда инде сүзләр белән түгел, мәсәлән, бирелә карточкалар. Мәсәлән, карточкалар монда хәзер, димәк, бу әби, бу да әби дип, һәм әбине ябып куя. Мәсәлән, бу китап, бу да китап дип, балалар үзләренә без таратабыз инде аны, шулай бит балалар исәбенә туры китереп, һәм инде балалар үзләре, мәсәлән, утырган җирдән, шулай бит бүленәбез дә инде. Беренче сыйныфта каверда эшли дигәндә, шулай бит. Мәсәлән, бу да кыз дип, һәрбер лексика, бөтен кирәкле булган лексика монда кертелгән безнең. Ярый. Мин хәтта сезгә аны электрон вариантта да бирә алам. Бездә күрсәтмәлекне күрсәтеп бетерә торган түгел. Игътибар итегез, менә карагыз. Бөтен кирәкле булган лексикама, сүзмә бөтенесе дә бирелгән. Шуннан соң инде тагын менә уйныйбыз без алар белән һәр темага караган шул шушы домино уенын, шулай бит. Ягъни балаларга без аны таратабыз, мәсәлән, күрсәтмәгез дигәндә балаларга биреп чыгабыз. Соңыннан җыябыз. Аннан соң инде утырып, мәсәлән, бала ни өчен теге балаларның битендә кайберләре бик каты күп белгәннәре тиз генә бөтен теге чыгып куеп бетергән микән. Шуңа күрә мин аларны тәртип буенча чыгарам. Мәсәлән, кемдә кишер яки карбыз бар димдә, һәм сорый башлыйм. Синдә бармы? Булса, юк ди. Югы, димәк, булса чыгада, миндә карбыз бар дип, карбыз янына куя. Димәк, кемдә хәзер булды? Кемдә әфлисун яки кишер бар, мәсәлән. Сездә бармы? Миндә юк. Сездә бармы? Миндә бар. Сездә бар. Чыгасыз да куясыз. Ягъни шулай итеп әле без аны да җыябыз. Һәм инде сез игътибар иткәнсездер, һәр вакыт мин булай итеп укытучы ролендә йөрмим. Күп вакытта минем инде балаларым хәзер укытучы, алар уенны үзләре оештыралар. Менә күп очракта, мәсәлән, менә бик күп уеннарны мин инде ул чыккан бала, мәсәлән, үзе сорый. Синдә, мәсәлән, афлисун бармы, синдә чия бармы дип шул тәртиптә дәвам итеп лексиканы кабатлау. Бу беренче дәрестә түгел, бу инде контроль эш алдыннан була, контроль эш дәресе алдыннан. Хәзер инде саннарга да кагылып китәм, бик кызык. Без моны инде хәтта инде кем белән генә уйнамыйбыздыр, зур сыйныфлар белән дә уйныйбыз, әйме? Хәзер башта инде беренче сыйныфта башлыйбыз инде менә шушы 10-га кадәр саннар, әйе, аннан соң 20-гә кадәр алабыз, аннан инде зур саннарга күчәбез. Хәзер менә мондый уен, мәсәлән. Мин бер сонны хәзер уйлап табам. Сез белергә тиеш ул нинди сон. Мин уйладым, сорагыз. Ул 6 мы? Юк, ул 6 түгел, күбрәк. Димәк, минеке күбрәк. 50-дән әзрәкме, күбрәк? Ул 50 ме дип сора? Дөрес сорамыйсыз. Ул 50 ме? 50-ме?
Әзрәк. 40 mı? Әзрәк. 35 mi? Әзрәк. 18 mi? Күбрәк. 23 mi? Әзрәк. Игътибар иткәнсез, 18 белән 23 арасында балаларга әйтеп куям инде мин. Димәк, тыңлап утыраларга тиеш алар. Димәк, инде 18 белән 23 арасында йөрисез. 20 mi? 19 mu? Юк, ул 20 түгел. 19 mu? Юк, ул 19 түгел. Күбрәк. 22 mi? Әйе, ул 22. Димәк, хәзер инде сез чыгасыз да шулай ук дәвам итәсез. Менә шулай кирәкле булган бөтен санны искә төшерү бара. Хәзер шундый кызык, балалар 100дән арттылар. Мин инде әйтеп куям, балалар әйдәгез 100дән артмый гәле дип, 190, 150гә дә җитәләр, чөнки җайлы бит, әйме? Ягъни шушындый тәртиптә саннар белән дә уенны дәвам итәбез. Ягъни бик кызык дип уйлыйм мин, мәсәлән, балаларга саннар белән уйнау гомумән бик нык ошый. Аннан соң сез үзегез карап торасыз инде, мәсәлән, күп баланың чыгасы килә шулай бит. Һәрбер уенга 3-4 бала чыгарабыз. Ул шулай каралган. Димәк, бу дәрестә 3-4 бала чыга, икенче дәрестә икенче балалар чыга. Ягъни дәрестә бер бала да күз уңаеннан теге югалмый, ул бу уенда чыкмый икән, димәк, ул икенче уенга чыга. Уен дәвышында ул гел уенны дәвам итеп бара. Хәзер инде мәсәлән, сүзләр белән шулай ук уйныйбыз. Безнең инде мәсәлән бик күп бар. Без инде пакет сумкаларга сүзләр җыябыз шулай бит. Игътибар итегез, монда күплек кушымчасы турында сүз бара. Күплек кушымчасы ашамлык, ашамлыклар. Игътибар итегез, әйме? Хайван, инде пакетлар йөри, инде әллә ничә пакетларны алыштырдык. Хайваннар. Кош. Мәсәлән, кошлар. Монда барысын да алып тормадым, кешеләр. Димәк, хәзер шулай уйнаганнан соң инде безнең битне хәзер сүзлек запасы бик күп бит инде, шулай бит. Хәзер төш хәрефме? Кайсы хәреф? Кая төшеп калды? Күплек төшеп калган. Төшеп калган, яхшы. Компьютерма, әйе. Так, әйтәм бит. Инде бу өйдә булган пакетлар килде, мәктәптәгеләре калган. Димәк, менә хәзер сүзләр инде безнән, әйме? Хәзер без балаларга сүзләрне күрсәтеп куймыйбыз. Чөнки күрсәтеп куябыз икән, алар үзләре белгән әйберне генә чыгып ала. Анда уже игровой момент дигән, ягъни уен рәвеше югала. Шуңа күрә һәр вакыт уенның кагыйдәсе бар, уен рәвеше булырга тиеш. Балаларның өчен бу инде яңа сүзләр түгел, шулай бит. Шуңа күрә бала чыга, таба, әйтә. Мәсәлән, бу бабай, ул кеше дип ясала. Димәк, бу ботка, игътибар итегез, ул ашамлык, бу һәм ул алмашлыклары бирелә, лексика бирелә. Шулай итеп сүзләрне салып чыгабыз. Әйе, бу алма, ул ашамлык. Чыгып уйныйсызмы? Юкмы? Бу аңладыгыз, әйме? Соңыннан хәзер балалар алабыз. Димәк, әйдәгез саныйбыз ничә? 1, 2, анда 3, 4, 5 балалар. Бу ашамлык, булар нәрсәләр? Ашамлыклар дип күрсәтәбез менә инде. Мәсәлән, ашамлыкларны ларлар кушымчасын бутамасыннар өчен шундый тәртиптә монда инде җиһазлар кертелә, монда инде тора бара башка, ягъни кирәкле булган барлык сүзләр кертелә, уенчыклар һәм башкалар, шулай итеп алар белән дә эшне дәвам итәбез. Так, хәзер тагын бер уен уйнап китәбез. Монысын инде мин үзем генә уйный алмыйм. Мәсәлән, идәгез кайсыгызны чакырыйм? Идәгез чыгасызмы? Бер кеше җитә. Хәзер так, яхшы. Балагам, димәк, хәзер син укучы түгел. Хәзер син. Так. Син белмисең, син кем? Сез әйтәсез. Так, әйдәгез. Так, хәзер ике төрле итеп уйныйбыз. Сез сорыйсыз, мин дип, мәсәлән, кемме алар сезгә җавап бирәләр. Мин кешеме? Син кеше. Мин хатын-кыз нәселеннәнме? Сез бала булыгыз әле, сез беренче, икенче сыйныф баласы. Шулаймы? Әйе. Мин әниме? Юк, син әни түгел. Мин кызмы? Юк, син кыз да түгел. Бәлки минем шәшем бармы? Бар. Кичкенә шеш бар. Кыз баладыр инде. Инде түгел. Мин кызмы. Мин кызмы. Мәмә кушымчасы, сорау кушымчасы.
Мин малаймы? Юк. Юк, син малай түгел дип әйтергә тиешсез. Тулы җавап. Мин әбиме? Юк, син әби түгел. Әйе, син бабай. Әйе, бу чиракта сез балалар бик оста сорыйлар. Алар иң беренче үк сорыйлар, ул яшь, мин яшьме, картмы дип. Менә шуннан инде алар яшь дисәгез кызма малаймы ди, әни диләр, әти диләр, карт дисәң бер дигәнче бабаймы диләр. Шулай бит. Аннан соң сорыйлар, мин зурмы, кичкенәме? Мин усалмы, мәрхәмәтлеме? Ягъни менә шушы уже беләләр алар сыйфатларны. Шулай итеп дәвам итәбез. Ягъни мөмкин икенче төрле шулай бит. Анда инде сез беләсез үзегезнең кем икәнен, ә сез белмисез. Анда очракта инде сез, ул сездән сорый, сез әйтәсез. Син. Сорагыз. Әйе. Юк, мин карт. Тулы җавап. Юк, мин карт түгел. Әйе, юк дигән җавап юк бездә. Мин карт түгел. Мин карт бит. Син карт, ялгыш. Без сезгә яшь кешене куябыз хәзер. Әйе. Әйе, мин карт. Әйе. Мин карт. Сорагыз. Син әбиме? Юк, мин әби түгел. Син бабаймы? Анда бушак. Мин бабай. Әйе. Әйе, мин бабай. Тулы җавап булганда гына балаларның җаваплары кабул ителә. Эшлибез безгә кыска гына 2 җир. Юк, менә тулы җавап белән генә бирегез инде. Әйе, тулы җавап. Һәм инде тагын бер шундый момент бар. Без инде балаларга, мәсәлән, дөрес җавап биргән өчен алмалар таратабыз, шулай бит, яки бүрекләр таратабыз. Аны саныйбыз дәрес ахырында һәм шуның буенча да билгеләр куябыз. Гел бит инде баскычтан менә булмый, шулай бит. Мәсәлән, сез бүген бик актив җавап, син дөрес җавап бирдең, молодец. Миңа синең җавабың бик ошады. Син бик акыллы кыз, син бик акыллы кыз. Ой, син дә бик матур кыз, синең чәчең бик матур. Ягъни бу синең акыллы, син матур, син дигән безнең дәресен любой этабында гел килеп мактау барыла. Иң беренче баланы кабул итеп керткәндә без әйтеп кертәбез. Син бик акыллы кыз, син бик матур малай. Ой, синең костюмың шундый матур, синең яулыгың бик матур дип һәрбер баланың элементын күрәбез. Күреп кертәбез, ул аңа бик куанып керә инде. Дәрескә кергәч бүтән нәрсәне теге уңай халәт тудыру өчен шулай бит. Так, тагын вакыт күпме анда? Вакыт бармы безнең? Вакыт бар, әйме? Димәк, хәзер инде сезгә бик кызыктыр. Менә бу дискта нәрсә, җырлар нәрсә. Бездә бит инде һәр шулай җыр каралган. Мәсәлән, беренче китапның беренче частендә гына, беренче ниендә генә безнең каралган 20-гә якын җыр. Ул җыр дигәч куркып калмагыз, алар бик кичкенә. Шулай ук алар менә монда җырның текстлары бирелгән, ул ата-аналар өчен дип бирелгән инде, шулай бит. Ләкин без балалар белән бер кашында җырны ятлатып утырмыйбыз. Лексика бары тик уен рәвешендә бирелә һәм дискта тыңланылып кына җырланыла. Чөнки беренче сыйныфта күп бала әле бик начар итеп укыйда. Укып җырлап булмый. Сез беләсез, әйме? Хәзер мин сезгә шулай ук тагын бер җырны җибәреп китәм. Игътибар иткәнсездер инде, әйме? Менә бу фигыльләргә шулкадәр яраталар, менә моның буенча җырларга. Ягъни без аны сезнең белән бергәләп җырлыйбыз. Хәзер бастык. Башта иң беренче хәрәкәтләрне карап чыгабыз, шулай бит. Мәсәлән, бас. Димәк, җырлаганчы башта хәрәкәтне белү кирәк. Әйме, шуннан эшлибез. Бар. Йөгер, әйе, шуннан бар. Сикерәбез. Сикер. Шуннан икенчесендә, димәк, яз. Йыла. Димәк, уқы. Йоқла. Менә шундый тәртиптә алар инде аны беләләр. Шуннан соң, так, без сезнең белән хәзер керәлсәк, без бу җырга хәзер керәбез сезнең белән. Хәмдия Хамбиловна, сез үзегезне флешкагызны алмагансыз, әйме? Һәм безгә ул миңа әзрәк борчый мине. Алып куям хәзер, әйе. Так. Юк, бу икенче китте, яхшы. Так, монда хәзер аның өчен икенче җиргә миңа чыгыра кирәк. Яра, әйдәгез музыкасыз гына хәзер, димәк. Вакыт бара, шулай бит, әйдәгез, димәк. Бас. Йөгер. Бар.
сикер, сикер. Шулай ит, йөгер, йөгер. Шулай ит, сикер, сикер. Баштадык. Яз, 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 йыла, йыла. Укы, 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 йыкла, йыкла. Шулай ит, йыла, йыла. Шулай ит, йыкла, йыкла. Шундай тәртиптә дәвам итәбез. Ягъни бөтенесен күрсәтеп, утырыгыз. Бик зур рәхмәт. Һәм 2 кеше кирәк миңа тиз генә. Менә сез 2 кеше гызар харышын яшь егетләр. Сезгә менә шундай шулай фигыльләрне искә төшереп китәбез, әйме? Сез боерык фигыль әйтәсез, бер нишләмисез. Күчерә һәм әйтә. Күрсәт, сезме? Сез әйтегез. Менә монда юк, сез барасыз магнит белән, сез әйтәсез. Сез бары тик боерык фигыльне әйтәсез. Бар. Сез йөрмисез. Юк, юк. Сез бармыйсыз. Бар. Мин барам. Әйе. Ят. Бу ят бит, яме? Мин ятам. Әйе. Ял ит, әйе. Йокла. Мин йоклыйм. Укы. Мин укыйм. Яз. Мин язам. Бу нәрсә дигән нәрсә? Җырла. Мин җырлыйм. Уйна. Мин уйныйм. Йыла. Мин елыйм. Менә шундый тәртиптә барабыз. Ягъни фигыльләрне шулай ук балаларга бик нык ошый менә бу уен. Яхшы. Хәзер инде әлегә бик зур рәхмәт сезгә. Мин сезгә алмалар бирәм. Сез молодсыз, сез бик актив, вафарин. Сез бик акыллы малайлар, бик акыллы малайлар. Хәзер инде генерал солдат уенын күргәнегездә, ишеткәнегездә бардыр. Әйме шулай генерал солдат уенында тиз генә без сезне белән уйнап китәбез. Балалар, хәзер мин укытучы апа түгел. Хәзер мин генерал. Ә сез солдатлар. Басыгыз. Басмыйсыз. Токтагыз. Шулай ит дип әйтмәдем. Менә шулай ит дигәч кенә басасыз. Яки сез генерал, яки без анда әле сүзен әйтмәсәк, нәрсә әйтергә тиешсез безгә? Без аны аңгысына тукталып тормыйбыз не бүген. Бик катлаулыга китә. Шулай бит, әйдәгез без сезнең белән иң башыңына, шулай бит. Басыгыз. Шулай итегез. Тыңлыйм, иптәш генерал. Басам. Әйтегез. Әйдәгез, мин сезгә теге бер балага укыгыз, шулай итегез. Әйе. Җырлагыз. Шулай итегез. Әйе, менә шундый тәртиптә. Хәзер мин генерал түгел. Хәзер менә кем генерал? Әйдәгез. Хәзер син генерал. Кем солдат була? Кем солдат? Әйдәгез. Әйдә, тиз. Ягъни, монда инде хәзер генерал солдат тиз генә эшләнелә. Монда команда бирелә, сез команда бирәсез, сез үтисез. Һәм шулай ит әйтелмәде. Син сикергә тиеш түгел инде шулай. Солдат йокла, шулай. Тыңлыйм, иптәш генерал. Йоклыйм. Солдат бар, шулай. Әгәр дә шулай итмә дип әйтәбез, мәсәлән, кайбер чиракта, мәсәлән, ул бара, туктатабыз, шулай итмә. Шулай итмим, яки янда бармыйм инде, әйме? Ягъни мыймый кушымчасына күчкәндә, әгәр дә анда өскә таба инде. Ягъни игътибар иткәнсездер инде, әйме? Башта иң беренче сыйныфта биргәндә бала мин барам, мин керәм дип әйтә алмый. Ул бары тик үти генә. Бас дип әйтә, баса, утыр дип әйтә, утыр. Тора бара инде ул мин басам, мин утырам дип башлый. Тора бара инде шулай итмә дигәч, мин утырмыйм, мин басмыйм ди. Ягъни фигыльнең бөтен кирәкле булган безгә категорияларын без менә шушылай итеп төрле уеннарда бирергә тырышабыз. Бездә садикта уйныйбыз, командир уены дип аталар. Басалар. Әйе. Дөрес эшләргә генә тиеш. Әйе. Игътибар иткәнсездер инде, әйме, бер уен, бөтен уенда да бар үзенең кагыйдәсе бар. Тагын уенның максаты бар. Әгәр дә мин бу уенда шулай дигәнне берәр ничек үзгәртеп, менә юк.
Автор тарафыннан шулай берилди. Biz инде аны шулай итеп кабул иттек. Biz ул сорауны бирдек. Әйе, ну балаларга шуй, белмим. Аны инде әгәр дә телисен икән, мәсәлән, сез үзгәртә аласыз ничектә. Но ләкин инде без инде укыганда без ничек бар, шулай бөтен әйберне кабул итеп бардык. Һәм инде без бит балалар белән бит дәресләр күрсәтеп, аны бит гел куеп барабыз. Беләсез бит инде бездә бит дәресләрне нигә төшерү бара. Күп дәресләрне төшереп без Команда devam итәм, ул процесс укып бетергәч тә сертификат алгачтан мин аның буенча гына эшләргә тиеш түгел, но миңа ул ошый, аның нәтиҗәсе бар, ул балаларга ошый. Минем әлеге көндә мәсәлән 24 бала, 25-се менә бүгенге көндә күчәм дип утыра. Шушы Мещеркова төркеменә. Башладым мин 14 бала белән. Дәрес тулысы белән Мещеркова белән бара. Менә беләсезме, беренче сыйныфта тулысынча. Икенче сыйныфта кертәм мин инде хикәяләрдә, чөнки безнең хикәяләр каралмаган бит, әйме? Хайдарова дәреслегеннән алам хикәяләр. Өченче, аннан соң кертәм, текстлар кертәм, мультфильмнар кертәбез. Татар мультфильмыннан шулай бит, чөнки безнең китап юк. Әгәр дә менә Сәләмнең бер отышлы ягы аның китабы булуда әлеге көндә, но мин теге кабул итегез мин Сәләм турында бернинди начар фикердә дә түгел. Мин үзем менә бөтен әйберне сезнең кебек язып утырдым. Миңа бөтен әйбер кызыклы. Нәрсә әйтергә телим, менә Мещеркова буенча мин укыта алмыйм инде, мин булай уйный алмыйм инде, минем моның кадәр әйберем юк инде дигәнне менә гомумән ал сүз булырга тиеш түгел. Нинди дә булса бер элементын аласыз. Шуны үзегезнең дәрес калыбына саласыз. Менә шул ук нагляднысын аласыз, шулай бит сез бит аны башка сыйныфларда да кулланыласыз, татар төркемнәрендә кулланып була аның бик күп әйберләрен. Әллә сез уйлыйсыз, ул тартым кушымчаларын татар балалары да белми бит аны. Ну, авылларда беләләр, рус мәктәпләрендә татар балаларында тартым кушымчалары бик кыен бит ул. Шуңа күрә бер калыпка саласыз. Мәсәлән, инде бик күп кенә коллегалар шул исәптән миндә мәсәлән 4нче сыйныфта безнең инде материал җитеп бетмәгән чиракта без Хайдарова дәреслеген алып, аның буенча шушы уеннарны шуңга салып та эшлибез, переформировать итәбез, әйе. Шуңа күрә бары тик сезгә уенның менә иң беренче максат булырга тиеш. Менә бу дәрестә мин бу уенны уйнатып нәрсә алам? Менә баладан нәрсә алырга тиеш? Димәк, килеш кушымчасы икән ул, килеш кушымчасын сез аннан таләп итәргә тиеш, шулай бит? Мәсәлән, тартым кушымчасы икән, димәк тартым кушымчасы. Теге бу кызык икән, бу уен балага бик кызык икән бу дип утыру түгел. Дәреснең ахырында сез бирелгән максатыгызга ирешергә тиеш. Шуңа күрә бу уен мәсәлән инде әгәр дә мин бары тик кенә мәсәлән күрсәтеп утырам икән, мәсәлән бу нәрсә, бу урындык, бу нәрсә, бу уен түгел. Бу уен түгел. Һәр уенның үзенең бер интригасы булырга тиеш. Ул ничек тә булса менә балага килеп керергә тиеш, ничектер уйламаганда. Ягъни мәсәлән шул ук уйланырга тиеш. Мәсәлән тартмада мин күрсәтмим аларга тартмада нәрсә бар дип, алар әлеге дә баягы булган бөтен сүзлек запасын уйлыйлар тиз генә, игътибар итегез, әйме? Һәм тәрҗемә юк. Ул тәрҗемә итеп утырмый, монда корова микән яки анда ни микән, мәсәлән, китап микән дип. Чөнки ул уже уен рәвешендә, ул аны исендә калдырган. Бөтен кирәкле булган лексика уен рәвешендә менә шундый тәртиптә кирип бара. Шул ук мәсәлән, бу машинада теге былай тиктәм алдан гына килде дип уйласагыз, тиктәм алдан гына килмәде ул. Ул машинага без утыртырга тиеш булабыз. Бу машинага кем сорауына җавап биргәннәрне утыртып кайтарып җибәрәбез. Бу сорауына, нәрсә сорауына җавап биргән әйберләрне утыртып кайтарып җибәрәбез. Ягъни дәрестә әгәр дә бер әйбер килеп, ул әгәр дә мәсәлән шул килеш кала икән, сез беләсез, ул бит инде нәрсәдер эшләнеп үтелеп бетмәгән була, шулай бит. Ягъни уеннарга килгәндә, уеннар бик нык күп, менә шундый тәртиптә эшне дәвам итәбез. Миңа калса, нинди генә дәреслек белән эшләсәгез дә, әйме? Мәсәлән, Сәләмнән дә, Малерник шушы Мещеркова системасына һәм башка системадан да нинди дә булса уеннарны алып, җырларны алып, менә дигән итеп эшләп була. Монда бары тик укытучыда иң беренче булырга тиеш теләк. Тулысы белән барган просто күрсәтмә материал бик күп кирәк. Сездә бер генә минус бик күп әйбер ясарга кирәк. Бездә 1 минус та юк. Бездә бөтен әйбер әзер бит.
Oyuncular Yoksa seyri bir birge tapkır kirek. әзерләгәч әзер буладыр, onu bir tapkır Әйе, менә бер тапкыр әзерләдем, менә 4нче ел эшлим, миннән дә бәхетле кеше юк. Мин бу уеннарның тәртибен беләм, миннән төнне сорасалар да торгызып уже бастырып, мин аны беләм. Минем балалар аны уйный белә. Шуңа күрә минем шунысы рәхәт. Әйтәм бит, менә балалар киләм, керәм дип утыралар. Хәтта родной русскийдагы балалар минем балаларым түгел алар. Инде шуларның әбиләре безгә татар теле кирәк дип килгәннәр. Ягъни сөйләшергә кирәк, өйрәтегез әле безне дип. Мин шуңа күрә кызык. Мәсәлән, мин үзем бик яратам Сәләмнең теге аю йөри лап дигән җырын. Мәсәлән, мин балаларга аны да бирәм. Миңа бик ныгышы ул. Бар бит бик кызык җыр. Шул кадәр яратам. Әйе. Шуңа күрә, мәсәлән, үзегезнең Сәләмгә дә бит безгә ошаган бик күп уеннары бар. Җырларны миңа инде мәсәлән сездән теге скачивать итеп бирделәр сезнең җырларыгызны. Аны да кулланам кайбер вакытта. Шуңа күрә инде дәреслек юк дигәндә миңа гомумән дәреслек кирәкми. Бар безнең рабочий программа. Рабочий программада безнең бар нәрсә без теге мәсәлән инде учебный программа буенча без мәсәлән нәрсә үтерләргә тиеш, бала нәрсә белергә тиеш. Менә шуның буенча уеннар бер калыпка салынган, күрсәтмәлелек бар, баланың теләге бар, укытучының теләге бар, җырлап эшләп була. 5нче сыйныфта мин күз алга китерәм инде. Шуңа күрә мин Хәмдия Хамбеловна Сәләм дә нәрсә эшләгәннәрен юкка гына 2нче семинарга килмим инде. Ягъни мин инде күз аллыйм, иҗади нәрсә дә булса эшләрмен дип. Диктант язулар белән Иҗади рәвештә, ягъни мин Сәләмгә кереп китәргә курслар, Сәләмгә кереп китә алам, мин аның белән җырлап эшлим, чөнки мин аны беләм. Методика сезнеке дә, Сәләмнеке дә, безнеке дә бар. Коммуникация, шулай сөйләшергә өйрәтү. Инде интерактив тактаны гына баса беләм бит инде мин. Шулай бит. Әйе. Миширикованың дәвамы юк дип әйтергә телисез. Менә булай. Дәвамы юк дип әйтергә телисез. Сез бит тәҗрибәле укытучы. Әйе. Күрә аласызмы үзегез? Күрә алам үземдә. Хәтта Хайдаров дәреслегенә дә сала алам. Сәләмнән алып, Мишириковдан алып Хайдаров дәреслегенә дә салырга дип уйлап торам. Юк, менә мин мәсәлән 4нче сыйныфларда менә мондый уеннарга караганда аларга уже зурлар өчен булган түгәрәкләр, шылбырлар, текстлар вакыт методикасына караган уеннар. Беләм, мин бит әйттем, Хайдаров дәреслегеннән текстлар алабыз, татар мультфильмнан алабыз. Һәм шул ук Сәләмнең уеннары менә бүген язып утырдым. Без уеннарны хәзер иҗади катлауландырабыз. Балалар җырларга да, хәтта 4нче сыйныфларда җырларга да алар зур иттереп үзләрен күрсәтәселәр. Әйе. Без инде 1нче сыйныфта теге ишарәтләр белән җырлап утыргачны, хәзер 4нче сыйныфта Әйе, бик беләм. 5нче сыйныфка килгәндә әле безнең кирип китәләр, әйе. Но тагын бер нәрсә бар бит инде, безгә менә хәзер түбән классларда кызыксындыру, уяту кирәк бит. Сез беләсез, бала килгәндә гариза яза. 4нче сыйныфны бетергәндә гариза яза. 4нче сыйныфны бетергәндә гариза яза ул. Шул очракта, әгәр дә ул татар теленә аның без менә шушындый рәвештә инде кызыксыну уяткан булсак, менә шуңа өчен без тырышабыз инде, барыбыз да дип уйлыйм. Безнең бөтенебез максат бер бит инде. Игътибар итсәгез. Шуңа күрә инде 5нче сыйныфны ничек итеп күз аллавым, бу әлегә минем үземнең серем булып калсын идем мин. Конечно, сезнең методический разработкагызны көтеп калабыз. Язма эшләр бармы? Шуны Менә ничек сез миңа бу турыда оныттырмыйча җавап бир. Сез беләсез, безнең һәрбер юниттан соң бирелгән контроль эшләр. Алар бик үзләре шундый аерым бер тәртиптә бирелгән, шулай бит. Грамматика да бар анда, анда лексика да бар. Менә карап чыгыгыз әле. Ягъни контроль эшләр бездә каралган. Мәсәлән, җибәрәм, карап чыгыгыз. Менә кайберләре генә. Булар безнең беренче часть буенча, беренче уку сәбәбе буенча 14 контроль эш. Игътибар итегез, менә шундый тәртиптә контроль эшләр дә бирелгән. Мәсәлән, җибәрегез, карагыз, кара. Контроль эшләр каралган.
эш дәфтәрендә дә эшлиләр. Контроль дәрестә инде менә шушы бирелгән эш. Диктант. Тип яздыру на слух. Так, диктантмы? Сез әйтергә телисез. Диктант дигәндә, мәсәлән, игътибар иткәнсездер инде, менә монда да бар безнең сүзләр. Аннан соң без сүзләр җыйдык, менә шул җыйган сүзләрне мин яздырам дәфтәргә. Истәрендә калсын өчен һәм инде диктант кирәк булганда алар инде истә калдыра, әгәр дә безнең программа буенча диктант каралган икән, біз аны язабыз. Һәм икенче момент, рус баласына нәрсәгә язырга кирәк диктант? Юк, рус балаларына безнең бит төп максат коммуникация язу түгел. Хәзер бит үзгәрде безнең бит инде былай да 2 сәгать татар теле, 1 сәгать уку бирелгән. Шуңа күрә инде сүзне ничек теге язылышын, й хәрефләр алар барысы да бирелгән контроль эштә дә. Карап чыгыз, андый типта, бу типтагы контроль эшләр бик күп. Ягъни сез әйтергә теләгән әзер ул безнең бөтен әйбер. Без контроль эш үзебез уйлап утырмыйбыз. Біз. Бары тик башта инде билгеле үйрәндек, укыдык, башта инде җиңел булмады, билгеле, но тора бара бик уңайлы. Нәтиҗәсен күрү тагын да рәхәт дип уйлыйм, мәсәлән, мин. Сорауларыгыз булмаса, мин түгәллим, безнең уеннар бик күп. Әлегә тагын сорауларыгыз булса тыңлыйм. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сезгә дә, барыгызга да. Әгәр дә инде бүгенге дәрестән үзегезгә файдалы мәгълүмат алдым дип уйласагыз, алсагыз, мин бик шатмын. Һәм мин шулай уйлап утырам, әлеге кич белән, димәк, монда сез түзеп безне тыңлап утырасыз икән ничә сәгатьтән бирле. Димәк, сез дөрестән дә сез чын милләт пәрвәр укытучылар.